Поповка авылына узучы электр линиясы баганасын алыштыру эше бара. Белоруссиядан келген электр монтерлары утны айырым ишыгына төзекләндерү эшләре алып барырга өйрәнәләр. Алар зәйгә көчәнеш астында эшләү тәҗрибәсен өйрәнү буенча махсус укулар узарга килгәннәр. Хәзер исә шул рәвешле имтихан тапшыралар. До этого у нас в белорусских электросетях не выполнялись работы на действующих линиях под напряжением на 10 киловольт, только на 0,4 выполняли. Сейчас для этого нас сюда прислали на обучение, чтобы мы могли обучиться, ну и у себя в дальнейшем развивать эту отрасль, развитие работ под напряжением на 10 киловольт. Билгеле булганча Шилтәр компаниясе җәмгыяте Россиядә һәм күрше чит илләрдә электр көчәнеше астында эш алып бару буенча махсуслашты. Мондый белгечләр әзерләү үзәге Зәйдә эшли. Зәйлеләр үзләре дә еш кына Белоруссиядә булып, бу юнәлеш буенча белемнәрен арттыралар. Данное направление работы под напряжением у нас является передовой. Мы часто с ними работаем на тенденцию увеличения этой работы, потому что это работа под напряжением. Данная линия у нас находится под напряжением, то есть население у нас с электроснабжением. Көчәнеш астында эшләү электр җайланмаларына хезмәт күрсәтүнең иң заманча алымы булып тора. Аның өстенлеге халыкны электр энергиясе белән тоткарлыксыз тәэмин итү ди белгечләр. Аделя Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.